Көннәрдән бер көнне начар холыклы сәүдәгәр базар буйлап йөргән вакытта эчендә 800 алтын булган акча янчыгын югалта. Бер уңга йөгерә, бер сулга йөгерә бу сәүдәгәр, ләкин акча янчыгын күргән бер кеше дә табылмый. Ахыр чиктә ул игълан бирергә була. Акча янчыгын табып китергән кешегә 100 алтын бирергә вәгъдә итәм дип әйтә ул. Акча янчыгы бик тугры һәм Аллаһтан куркучы шитекче Вәли кулына эләгә. Вәли хуҗасы табылганчы әлеге янчыкны үзендә әманәт итеп сакларга була. Игъланны ишетү белән ул янчыкны сәүдәгәргә тапшырырга ашыга. Сәүдәгәр ялганчы, астыртын, яхшылыкның кадерен белми торган кеше була. Акча янчыгы табылганына сөенгәнлеген белдермичә, ул шунда ук алтыннарын санарга керешә. Шуннан соң тыныч кына бер тавыш белән: "Иптәш, син үзеңнең тиешле өлешеңне алып та өлгергәнсең икән бит инде", дип әйтеп куя һәм шулай итеп җитәкченең өстенә яла яга. Вәлинең бу сүзләрдән соң ачуы кабара һәм ул сәүдәгәрнең якасына ябышып: "Юк инде, мин фәкыйрь булсам да, шулай да кара һәм алдакчы түгелмен. Син вәгъдә иткән акчаны бирмәсәң бирмәссең, ләкин минем өстемә яла ягарга ирек куймам." Әрсез һәм астыртын сәүдәгәр һаман да үз сүзендә торыны дәвам иткәч, эш судка кадәр барып җитә. Ике якны да игътибар белән тыңлаганнан соң, судья сәүдәгәрнең алдагынын аңлап ала. Сиздермичә генә ул аңа яхшы җәза бирергә була һәм болай дип әйтә. Сәүдәгәр акча янчыгыннан 100 алтын урлаганы хакында сөйләде. Шитекче исә бер нәрсә дә алмаганы хакында хәбәр итте. Мин һәр икесенә дә ышанам, икесе дә дөрес әйтә. Димәк, табылган акча янчыгы бу сәүдәгәрнеке түгел. Шул рәвешле сәүдәгәр буш кул белән кылды. Әлбәттә, ул эшләгәннәренә үкенде, ләкин эш эштән узган иде инде. Әгәр астыртын һәм саран сәүдәгәр пәйгамбәребезнең түбәндәге хәдисен белгән булса, бәлки ул шулай эшләмәгән дә булыр иде. Хәдистә булай диелә: кешеләргә рәхмәт әйтә белмәгән кеше Аллаһка да шөкер итә белмәс.